Barda kler yüzede, eremede kullerde. Şeyin dostlar cıyılışkan şeşek ata güllerde. Uzgan ömrünün ile uyularında tatlı bulsak idi biz birge. Петрау бәйрәме. Гадәттә кеше бу бәйрәм нәкъ менә җәй уртасына туры килә. Җәй чилләсе кебек үк Петрау да иң дәртле, рухландыручы, җанландыручы бәйрәм. Районыбызда бу бәйрәмне уздыру күркәм традициягә әйләнде. 12 июль көнне Зәйдә Петрау үтәчәген тирә-юндә беләләр. Бер очрашып күңел ачарга башка районнардан да ел саен киләләр Кашкатау итәгенә. 2нче ел кайтам. Без ошый урны матур. Безнең Мамадыш районыннан мин чыгасын белә. Анда җире дигән авыл бар. Onda subotu mne şu büyük beyle, Petrau. Numanda ezgine kişkinlere, no şu kadar tozu devlet kereler. Rahmetten başka bir nese yok. Malatsı. Район башлығы Разиф Кәримов, Шилтер компаниясы акционерлык җәмгыяте генераль директоры, инвестор Илшат Фәрдиев, күренекле татар язучысы, драматург, публицист, җәмәгать эшлеклесе Рабит Батулла һәм башка бәйрәм кунакларын ипи тоз, сый нигъмәт, уен көлке, җыр бию белән каршы алдылар. Крешеннәр үз гореф-гадәтләрен, йолаларын буыннан буынга саклый алганнар. Бүген шуларны зур мәйданнарга алып чыгып, бөтен халыкка күрсәтә беләләр. Мәсәлән, тәкъя уру традициясе бүгенге көндә дә популяр булып санала. Крешен халкы Петрауда үргән тәкъяны суга салсаң, һич шиксез хыяллар тормышка аша дип саный. Моны дәрәҗәле кунаклар да үзләрендә сынап карарга карар кылды. Христиан дине календары буенча Петрау изге апостоллар Петр һәм Павел хөрмәтенә багышланган көн. Әкрәшен авылларының күбесендә ул элек-электән борынгыдан килгән мәҗүсилек йолалары белән байытылып, җәй чәчәк бәйрәме итеп уздырылган. Петрау һәр елны 12 июльдә билгеләп үтелә. Бу көнне 2 атналык Петрау уразасы тәмамлана. Тереклек һәм үсемлекләр дөньясында да үзгәрешләр башлана. Нәкъ төш вакытында кошлар сайраудан туктый. Иртәнге якта җыеп киптерелгән Кыршешекләрен кайнатып ишсәң, барлык авырулардан дәва була диләр. Обага, ромашка, колокольчик. Чабрица да күрәм әлми монда. Безнең менә кызлар, җигетләр урманга кергәннәр дә җыйганнар. Килешли, вот. Метрушке дә күренә сары зверобой, бик файдалы үлән. Арулармы, җәкәп дәдәй? Аруына әле күрше. Үзегездә шөкердер, кая киттің әлі иртәнге яқта. Изге тош пиш янында Петрау тәкәсін суып кайтим деген едім. Бүгін бәйрәмгә балалар да, қунақлар да байтақ қына қайталар. Иртәгә Петраудан соң, сен гөтшергә тұрабыз. Ха, бик жақшы, бик жақшы. Мен дә әлі Кашкатауға баруым. Петрау капкасын ашарга җикләделәр. Күп кенә Крешен авылларында бу көнне Петрау тәкәсе чалу гадәте хәзер дә саклана. Крешеннәр кунакка йөрергә дә, кунак сыйларга да бик ярата, бәйрәм көннәрендә бигрәк тә. Һәр өйдә мунча ягыла, өйләр җыештырыла, мул табыннар әзерләнә. Кайбер авылларда бәйрәм ура миңләп култыклашып, моңлы Крешен җырлары җырлап килгән җырчылар чыгышы белән башланган. Авылның олысы кешесе, яше карты килеп кушыла барган мондый хор авыл урамнарын әйләнеп, Петрау уза торган мәйданга барып чыккан. Үсләренә көмеш тәңкәләр белән бизәлгән, милли киемнәрен кигән үз авылларының гимны буларак җырлар сузып, олы бәйрәмне, Петрауны бәйрәм итергә баручы шушындый крәшеннәрне күргәч, сыкланмый мөмкин түгел. Кемнәр килә анда? Петрау бәйрәме монда үтәме? Шушымы инде? Знаменитый Петрау капкасы? Әйе, әсіз кім боласыз? Ә, біз мені Ақтаныштан ұқ келдік. Қапқаны ойшасыз ма? Хә, бік тезгіне болмай әлі ба? Жар, дейеу алып келдіңіз ме? Қызық көрсетесіз ме? Көрсетеміз!
Кешеләрнең табигатькә мәтхия җырлавын хуплагандай, Петрау алдыннан гына яуып үткән яңгырлар хезмәт сөючән зәй халкына күтәренке рух биреп, Кашкатау итәге аланын тагын да сафландырып, яшелләндереп җибәргәндә әйтте. Зәйдә бик күп милләтле халкыбыз, тыныч тату бик матур дип яшәп ятабыз. Без инде Сабан туйны үткәрсәк, хәзер инде менә крашыларын Петрауны үткәрәбез. Шул вакытта кыш көне Мәүлид бәйрәмен үткәрәбез икән, шул ук вакытта Рождество бәйрәмнәрендә үткәреп китәбез. 20 ел элек мәрхүм Бергән Шәйш Фәрдиев менә шушы урынны бергәләп табып, Мадридтә беренче мәртәбә Петро бәйрәмен үткәргән булган. Безнең инде бер яктан халкыбызны зурлап, икенче яктан менә шушы башланган эшне дәвам итәбез дип 4 ел элек икенче төрлерәк итеп оештырыйк дип үзебез шушындай ният белән башлаган идек. Минемчә, килеп чыккан кебек елдан ел безнең кунакларыбыз күбәя, монда килүчеләр күбәя, шуңа күрә инде халыкка ошый икән, аннан да яхшы, аннан да күңелгә тынычлык юк бит инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт бәйрәмнәр белән. 20 ел эчендә зәйнең үзгәреше, аның торышы, аның игеннәре, халыкның яшәве, аның юллары, алар барса да күзгә күз карап менә үзгәрә. Бар инде барса куанычлы, сөенечле, мин әйтер идем менә. Бүгенге бәйрәм шуның тасвирлап китә, шуны менә тагын бер кабат исбатлый. Чөнки ничек халык яши, ничек бергә кул тотышып батыр итеп эшләр эшлиләр. Инде иген үстерәләр, мал карыйлар, производство ресәнгатьтә матур итеп эшлиләр. Мин әйтер идем, зәй халкы белән гомер-гомергә инде менә үземнең бер туган абыйдан соң инде менә шу юнәлешне алып барабыз. Әйтергә кирәк, менә кайсы гына производствоны алсаң да, кайсы юнәлешне алсаң да, җитәкчеләр дә, район җитәкчеләре дә бик матур кулга кул тотып эшлиләр. Алар белән эшләү дә җиңел, сөйләшү дә җиңел, эшнең бары да җиңел. Шуның өчен инде менә бу бәйрәм ул эштән килә. Кеше ничек матур итеп эшли, шулай итеп матур итеп ялда әйтә. Шуның өчен Петрау бәйрәме безнең өчен, безнең халык өчен ул үзе бер сәнгать, үзе бер очрашу, үзе бер тагын җомбак эшләр йомгаклап һәм урып җыю алдыннан менә шу тагын бер торышны карар. Шуның өчен мин зәйләр өчен күлдән тәбрик итәм. Шушы Петрау бәйрәме бәйрәм итсен, аны саклап калырга һәм алга барырга. Әле күптән түгел генә Зәй җирлегендә 80 яшен билгеләп үткән якташыбыз, танылган язучы Рабит Батулла да Петрауны үз итә. Быел да ул туган төбәгендә узучы Крешен халкының яраткан бәйрәменә кайтты. Мин үзем Крешен ягында үскән кеше. Зичә башта, сабый вакытта, икенче сыйныфны тәмамланган кеше, шуңа күрә Крешен йолалары миңа бик якын. Мин аларны беләм, һәм мин алар турында язам. Китаплар да язганым бар, мәкаләләр дә язганым бар. Шуңа күрә мине Крешен дип йөртәләр иде. Мин каршы түгел. Гәрчә атам анам мөселман булса да, Крешен дигәннәренә мин бер дә каршы түгел. Мин Кырым татарлары турында мәкаләләр яздым. Шунда мине Кырым татары дип йөртә башлады. Мин каршы түгел, Кырым татары дип әйтсеннәр. Башкортлар турында яздым, мине башкорт диделәр. Мин каршы түгел, башкорт дисеннәр. Инде Крешенләр турында язганда да әйбәт, Крешен икән ул батырлар. Булсын Крешен дисеннәр. Мин барлык халыкларның да бу мине Минем үз санаганына мин бик шатмын. Аннан соң Петрау бәйрәме бит ул халыкның рухы, халыкның тарихы, халыкның җыры, моңы, уены, көрәше. Халык үзен шушында күрсәтә, ул иңрәеп эшли-эшли дә менә монда үзенең сәнгатен күрсәтә. Бу инде рух саулыгы дигән сүз, рух сәламәтле дигән сүз. Шуңа күрә менә Зәй халкының, менә монда Петрауны карагасыз, ул бит шулкадәр зур бәйрәм. Шул кадәр матур бәйрәм, профессионал бийләр, аннан оешкан төстә бар. Аннан соң мин сәхнәдән дә әйттем, кырлар нинди матур. Карагыз, ул бодай, көзге бодай арышлар, ул чүгендер. Бер шүп тапмадык без чүгендер басуында. Менә шушы халык шушындый бәйрәмдә килгән икән, аңа алтын һәйкәл куярга кирәк. Икенче ел рәттән Петрау бәйрәмен танылган юмор остасы Җәвид Шакиров алып бара. Бу юлы ул Зәйгә тормыш иптәше Зөлфия Шакирова белән килде. Матур бәйрәм. Но бер ягы бар, Петрау үтте, Җәй бетте дигән сүз. Шуңа күрә дә аны инде түземсезлек белән ел саен көтеп алабыз. Но ул җиткәч, аны үткәреп җибәргәч, борчулы булып кала күңелләрдә. Шуңа күрә дә Ну, безнең халыкта шундый бер әйтем бар, бер очрашу үзе бер гомер. Шуңа күрә дә матур бәйрәм, күркәм бәйрәм, ел саен үткәрелә торган бәйрәм. Шуңа күрә дә киләчәктә дә очрашырга язсын. Ә инде Зәй, Крәшен халкы, татар халкы, Сабан туйлы,
Петраулы, шуңа күрә дә бердәм халык. Шуннан да билем дә быел Зәйдә беренче тапкыр Петро Сабан туенда булуга карамастан, мин инде башка елларда Петро Сабан туйларында бик күп катнашканым, хәтта алып барганым бар. Петрач районнарында Сабан туена ничектер туры килде, бер көндә ике Сабан туй, берсенә Җәвит абыйгыз китте, берсенә мин. Һәм хәтеремдә әле шул кадәрле мине зурлаганнар иде Керәшен халкы. Бер чиләк йомырка биреп җибәрделәр, авыл йомыркасы. Рәхәтләндек. Шул чаклы истә калган. Менә мин гомумән Керәшен халкын бик каты хөрмәт итәм, чөнки ул бердән бер милләт дип әйтер идем, үзенең фольклорын саклап калган. Менә һәм шуның белән горурланып бүгенге көндә дә алар үзләренең фольклор ансамбльләрен яшәтеп киләләр. Һәм моңлы халык, җырлы халык, уңган халык һәм дус яши белә торган халык. Алар туганның кадерен белеп, бер-берсенең кадерен белеп. Менә бу бит Сабантуй, Петров бәйрәме ул береңне-берең барлау дип тә әйтер идем мин. Менә туганнар, дуслар, авылдашлар, классташлар барысы да бүген очрашалар. Бу үзе бер зур бәйрәм, үзе бер зур бәхеттер дип әйтәсем килә. Ходай малла кайманнан соң да киләсе елларга да тагы шушындай дөньяларыбыз, имен илләребез тыныч булып, шушындай бәйрәмнәрне бәйрәм итәргә язсын. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән! Карындашлар! Исән-сау булыйк! Петрау үтте, җәй бетте дигән гыйбәрә яши халыкта. 12 июль җәйне кыл урталай бүлә. Петраудан соң көннәр көзгә ауша, кышлар сайраудан туктый. Петрауга кадәр үлән шифасы яфракта, Петраудан соң тамырда диләр. Шуңа күрә татар һәм Керәшен халкы гомер-гомергә Петрау тирәләрендә мунча себеркесе әзерләгән. Хәерле кичләр, исәнбез тагын бер тапкыр шунда. Үзгәргәнбезме, юкмы? Үткән ел күрешкәнне онытмагансыздыр, һәм быел да җәмәгать менә мине шушы мәйдан уртасында ярышлар алып барырга дип чакырдылар. Кемнәр ярышларда катнаша, бүләкләр сезне көтә. Ә инде бүләкләр нинди генә юк, ансын соң аны әйтермен җәмәгать. Һәм мин, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, беренче күркәм матур бәйрәмнең асылы һәм инде ул җәмәгать безнең бүген иң Петрау бәйрәмендә генә сибирке бәйлиләр. Һәм инде аның шифасын сез үзегез яхшы беләсез, шуңа күрә дә мин мәйдан уртасына ярышлы башлар өчен Хөрмәтле хатын-кызларыбызны чакырам. 5 кеше сибирке бәйлибез. Сибирке бәйләү осталары үткән ел мин хәтерлим җәмәгат. Сине хәтерлим, мин сине кушаклаганым. Зафиямды да әйтмә инде, быел тор үзеңнән килгәнең бит. Батта бу минеке мәллә. Ну, былтыр син ябыграгын, симергәнсең. Аллаһка шөкер җәмәгат. Ирләр сезгә әйтәм, хатын-кыз 50 яшьтән соң симерә башлый. Беләсезме ни өчен? Киргәшмәгез, үпкәләмәгез. Хатын-кызның 50 яшьтән соң у акылы, билеме, фикере баш бийенә сыймый башлагач, тәненә тарала икән. Шулай-шулай тән ике булды, үшә булды, сибиркеләрне монда алып киләбез. Хәзер яфракларны монда киләбез, монда. Менә монда майдан уртасында. Сирне алып килик әле, пожалуйста. Вакытка җәмәгать 5 әлегә 5-әү. Булды. Әлегә 5-әү, 5 кирә ханымны чакырабыз. Син бигрәк күп күтәргәнсең. Апаҗаны монда киләле, килен сиңа урын түрдә. Олысы да кешесе дә бик теләп төрле бәйгеләрдә катнашты. Тәкия Галиевага мәсәлән 75 яш. Яшьләр җитезлеге тапкырлыгы хас үзенә. Шуңа да сибирке бәйләү буенча аңа тиңнәр булмады. Мин килдем Петрауга бик яратып. Петрау уеннарына мин катнашам, һәр вакыт Петрауны яратам, барам. Безнең авылыбыз Керәшен белән татар патшыя. Керәшен халкы бик әйбәт халык. Бердәм тату яшәдек. Авыл тормышында яшәдем, ишле мал белән, ишле семья белән яшәдем. Әти әниемне тәрбияләп җирләдем, дием белә тордым. Әле илле ничә ел тордым. Тәрбияләп җирләдем. Һәр эш үз кулымда булды, әти әниемдәген булган. Малтуар осранага я инде кутага тиледем бай. Сибирке бәйләүләр шушылар кара эш, кара эш дип булдым. Сибиркеләрне бәйләп пенча булар, сибирке бәйләүләр уеннарда гына түгел гомер иткәндә куллана торган эшләр.
Гер күтәрү армрестлинг милли көрәш белән шөгыльләнергә теләк белдерүчеләр дә шактый. Призлы урыннар яуламаганнар да үзләрен җиңелүче дип хис итми. Бәйрәмдә бигрәк тә дус эш карандашлар белән күрешү мөһимрәк дип саный кунаклар. Бәйрәм дәвам итә. Петрауга килүчеләр саны артканнан арта бара. Кошкатау итәгендә халык күбәйгәннән күбәя. Быел бу бәйрәм чарасы үзенә Саратов, Мәскәү, хәтта Киевтан да кунакларны җыйды. Аларның барысындагын ямьле Петрау бәйрәме берләштерә. Анна Селиванова тумышы белән Дүртмунча авылыннан, ә бүгенге көндә ул Киевта яши. Тормыш иптәше белән 2 бала үстергән, хәзерге вакытта 3 оныгын тәрбияләшә. Кызганычка каршы торган җиремдә бер татар да юк ди ул. Шуңа күрә туган төбәге үзенә икеләтә торта. Минем үзем монда туган, мин Дүртмунча авылыннан. Энеләрем, сеңлеләрем бар монда. Туганнары менә бу двоюродный минем сестра. Бүтән сагынам да кайтасы килә ел саен. Хәзер балалар үсте, оныкларым бар. Оныгым белән кайттым монда. Уже вакыт җиткән карт булгач инде әзрәк читенрәк бер үземә. Зирак кайтырга бит, границаларда 6 сәгать утырып. Менә бу бөек бәйрәм үтә. Кайтасы килә ел саен. Ничә ел яттың кайтасы инде? Кадерләр. Наверно, бер 10 ел бар иде. 13, наверно. Кайсы бер елда 2 мәртәбәдә чыга кайтырга. Мин яшь чагында. Ә сез менә бу Петрау көне туганнарыгызның барсы белән дә очрашасыз дигән. Әйе, әйе, әйе. Менә мин 2 братым тегендә. Сестра штә бүген. Бүтән исә безнең дружный милләрендә. Нәселләр дип әйтәм мин ничек. Тамашачылар бәйгеләр узучы мәйданны зур кызыксыну белән күзәтте. Сәхнәгә Петрау шиберләре менер чак җитте. Соңгы елларда Петрау шибере бәйгесе үткәрү матур әдәткә әйләнде. Бүген Петрау шибере бәйгесендә катнашучы кызларыбызны сезнең һәрберегезнең дә күңеленә уялып калыр, хуш килер дип ышанасыбыз килә. Җыр бүгә сәләтле кызларыбыз быел фольклор сәхнәсендә чыгыш ясый. Иң чибәр көрәшчән кызында биредә ачыклыйлар. Жюри рәисе Зей муниципаль районы башлыгы Каримов Радив Галиевич. Әлеге конкурс бүгенге Петрауның аерылгысыз өлеше. Бу бәйге билләр, буйлар үлчи торган бәйге түгел. Крәшен чибәре этник конкурс. Кызларның крәшен халык традицияларын, йолаларын, мәдәниятен белүе, үзенең дә нинди дә булса сәләтен күрсәтүе ярышның төп асылы. Петрау бәйрәме гадәттәгечә төрле уеннарга бай. Тәкыя үрү, тизлектә себерке бәйләү, утын кисү һәм яру. Быел хәтта иң тәмле окрошкага да бәйге игълан ителде. Бер уен майданчыгы да буш түгел. Һәр кемнең үзен тизлектә, җитезлектә сынап карыйсы килә. Катнашучыларга танылган җырчылар дәртле җырлары белән көч өстәп тора. Oh, yeah.
Кара, тын алырга бәйрек бирмиләр. Менә яу итем, шушылай гомер кейләр, синең яныңда үтсен дип сәхнәдән төштем. Рәхмәт Зөлфия кем, бер ярымнан китмисең, күзәтеп кенә торасың инде. Зәйнең уңган хатыннары яу алып калыр. Зөлфия, бака шундый утын кисә торган хатыннар бар имә? Дружба атты хаит. Петра ул урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәмедә. Бу көннегенә башкарыла торган җырлар да бар. Кашка тауда кич буе матур да, моңлы да, дәртле дә булган җырлар яңгырап торды. Thank you.
мин сине команда ярата. Синин зенгер күзләреңне, синин матур чәчләреңне онытмагына мин сагынам. Мин сине команда ярата. Уртасында бар имәннәр кистем әлләли. Кара урманнарның ай уртасында бар имәннәр кистем әлләли. Бар үрдәкләр йөзәде әрәмәдә күлләрдә, Шайын дуслар жыйылышкан шәшәк ата гүлләрдә. Бар үрдәкләр йөзәде әрәмәдә күлләрдә, Шайын дуслар жыйылышкан шәшәк ата гүлләрдә. Узган гомернең илә уйларында, Тату булса гыйды.